Milletni үстерүгә, milletni танытуга күпмедер өлеш кертү җаваплылыгы да булырга тиеш. Бәлки киресенчә менә тамашачыны без тәрбиялибез үзең әйтмешли. Бәлки басым ясарга кирәктер моңа. Басым ул бит мин гомумән үзем иҗатым белән аны үстерәм. Гомумән мин нәрсә язсам да, мин үз милләтемнең иҗатын баетам. Һәм ул теге миллине мин ничек әйтергә? Аны бит киң аңлап була һәм тар аңлап була. Теге мин гел халыкчан язам дип мин уйлам аның турында. Менә шул турында сүз бара. Кайбер вакытларда син гомумән тырышасың ниндидер музыка язарга, беркем дә ишетмәгән музыканы язарга. Һәм шул ук вакытта татар иҗаты, татар сәнгате шулай ук бай. Мәсәлән, мин Пушкин сүзләренә дә әзер музыка язарга. Шул вакытта да татар музыкасы бай дип уйлыйм мин. Шакура миллилекне аны киң аңлап табыла, тар аңлап табыла. Менә мин киң мәгънәдә аны әйттем. Теге син ниндидер теге конъюнктурага нитәм дип мин шулай язарга яратмыйм. Иң зур конъюнктура минем өчен кешенең күңеле. Менә мин кеше күңеленә ул менә тиергә тиеш музыка. Һәм син менә ихлас күңелдән язасың икән, ул инде милли булачак шул вакытта. Күп вакыт кирәкме музыка языр өчен? Төрлечә була. Ул менә бер сәгатьтә дә язылырга мөмкин. Менә Өмет йолдызы җыры күпме язылды? Ул җыр язылды берничә көн. 1-2 көн язылды ул. Җыр языла беренчедән, мин шулай язам. Беренче көнне син ниндидер теге набросок ясыйсың дип әйтим инде, һәм икенче көнне син тикшерәсең, үзгәртәсең, һәм әлбәттә анарсың теге аранжировка, тагын нәрсәдер анда студияда ниндидер эзләнүләр, һәм гомумән ул бер елга сузылырга мөмкин. Әйдә, әлеге җырны тыңлап карыйк әле, менә Үзәк федераль каналда барган сериалның саундтрегы дисәк тә була бит нәме. Эльмира Кәлимуллина башкаруында Эльмир Низамов кие.